Ey gümürüm, senin koyununda jiller buldum, sular buldum. Koyşağında kıyaş buldum, koyşağında üşüdüm, dundum. Yazlarında dövgün ozlar buldum, kışlarında ap-ak karlar buldum. Jeylerinde balkıp güller buldum, kızlarında yanıp güller buldum. Buldum, bari buldum. Çünkü min bit, tuğan jirkeyimden, hizmetimden, jırlarımdan, kişilerim sizden, yazmışımdan, bik de umdum, yazmışımdan umdum. Sahnemiz türünde Başkırstan'ın halk artisti, Tataristan'ın at kazangan sanat ışıltısı, popüler kompozitör, şaire, radyo televizyonda tanılgan alıp barışı, halk көңілін bik köp yıllar jırları bilen ilkelep yaşauşu Zifa Nakayeva.
kеш. Hürmetli tamaşaçılar, hürmetli radyo tыңлаушыларым, телевизор караучыларым деп гуруланып әйтә алам. Бер шулы да, дулкынлануны да юбилей концертымны тәкъдим иттем. Бүгенге концертка килгән, әлеге утыргычларда утырган һәр тамашачыма син батыр дип әйтер идем. Батырлык дип әйтер идем, минем җырларымны күтәреп алып, дәрәҗәле исемнәргә җиткереп, Башкортстанымда мине данлы Зифа Нагаева итеп яшәткән, бүгенге көнгә кадәрле минем белән бергә сулыш алып, җиребез буйлап атлап килгән тамашачыларым, мең рәхмәт сезгә. Hayırlı kez, hürmetli dostlar, hürmetli tamашачылар, muhterem milletveşler, şırmın suyucusu dostlar. Sizde Görkem Muhabbet sanat mirasında yaratkan tamашачыларыбызны Зифа Нагайеваның bayramında көрүбүзгө şiksiz şatmız. İsen misiniz? Assalamu alaikum. Рәхмәт. Кайнар Татарстан сәламнәрен дуслык күпре аша Башкортстанга һәр даим җиткереп яшәүче жан дусларымның берсе Жавид Шакировский үзе әйтмешлек. Şimdi tamашачыларга ковидтан куркып килмәгәннәргә дә алар алдында гафу үтендем. Причем монда ковид, когда есть Жавид. Hayırlı kez, hürmetli dostlar, hürmetli konaklar, muhterem milletveşler. Чынында бүгін бәйрәм, әйінді бәйрәм құтлаусыз болмай. Зифа, бүгін сізні Гүммен күркәм матур бәйрәмегез белән котларга килгән бик хисап кунакларыбыз бар. Һәм инде мин бик рәхәтләнеп сәхнәбез түренә киндек каны тамган. Һәм инде балачак еллары, мәктәп еллары узган Авыргазы халкын, һәм инде алар җәмәгать шатланып бүген залда Авыргазы халкы исеменнән Авыргазы районы башлыгы Идрисов Зөфәр Җәүдәт улы исеменнән мин сәхнәбез түренә Булат Файзрахман улын чакырам. Рәхим итегез. Юбилярыбызны котлар өчен сүз сезгә, якташларга. Hayırlı kеш, hürmetli tamашачылар, hayırlı kеш. Метр ярымга ярый ди бит, метр ярым. Hayırlı kеш, Зифа Валиевна. Мына бүгінгі шундай көркем бәйрәмегез белән сезне рөхсәт иттегез тәбрик итәргә. Һәм инде ямны Авыргазы районының исеменнән сезгә зур сәламнар алып килдем. Сезгә алдагы тормышыгызда бик иҗади уңышлар. Һәм инде мына Авыргазыдан Зөфәр Җәүдәт улыннан сезгә бик зур сәлам алып рәхмәт хаты алып килдем. Шуның ике генә җөмләсен укып үткәргә рөхсәт итегез. Хөрмәтле Зифа Вали кызы, Авыргазы районының хакимияты исеменнән сезне күркәм юбилейгез белән иҗади тәбриклибез. Сезгә ныклы сәламәтлек, имин көннәр, яңа иҗади багышлар, көчле алкышлар телибез. Дәрт һәм илһам биргән моңлы яңа җырларыгызны Туган тел телеканалында күзгә күз карашып, исеме белән даими чыгып килгән кызыклы тапшыруларыгызны да күп еллар ишетергә һәм күрергә язсын иде. Сезгә районыбызда үткәрелгән мәдәни чаралар даими кунагы булган өчен рәхмәтебезне белдерәбез. Һәм инде тагын да туган ягыбызда җылы очрашуларны көтеп калабыз. Güçlü alkışlar. Bulat Fazrahman, zor itibar rahmet. Yaktaşlarga köp selam. Isen sağ olunuz. İşleriniz oң bulsun. Өстәлгә генә әйтеп куйдым. Рәхмәт. Әйтергә кирәк, Җавид әйтеп китәсем килә. Бик тулкынландыргыч көн бүгенге кичә, чөнкиләрдә мин бик зур дәрәҗәле исем белән килдем. Вакыйга булды тормышымда. Әйтәсең дә шулай акрын гына иҗат итеп, җырлар тизеп, сезнең күңелләргә матур итеп өлгәштереп торган вакыт аралыгында көннәр шулай гына узар кебек юк икән. Аны югарыдан күрүләр. Күңелгә шул кадәрлек республикабыз, регион танып алуда күрүләр. Йөрәгеңә яңа илһам,
дәрт бирә икән. Зур җаваплылык белән күтәреп алган Башкортстанның халык артисты исеме өчен генә тәгаен бүгенге очрашуны ниятләдем. Чөнки бүгенге очрак, бүгенге вазгыять берничек тә халыкны җыеп концерт куеп җырлап тора торган түгел дип уйладым. Ләкин халкымның, Башкортстан халкының, күп милләтле халкының менә шушы бер өлеше алдында гына булса да зур сәхнәләрдән торып, шулай ук үзебезнең республика җитәкчелегенә шәхсән Ради Фаритовичка, Авыргазым халкына матур исемгә тәкъдим итеп дәррәү күтәреп алганнар өчен Зөфәр Яудәт улына, радио, телевидение компанияларына айырмыйынча зур рәхмәтләр әйтәсем килә. Бу тамчы җыйган диңгезнең өлеше, күп санлы өлеше. Сез, хөрмәтле тамашачыларым, мең рәхмәт сезгә. Зифа ханым, bu isimler bile gene tutup kalırga yaramay, yukarılarında alırga nasip olsun. Çünkü hürmetli dostlar, kutlauşular arasında Başkırıstan Respublikası'nın Medeniyet Ministerliğinden gelgen vakiller var. Emin sahnemiz türüne bir kere Başkırıstan Respublikası'nın Medeniyet Ministri Şafikova Emine İbniyevna isminden sözünü Altınbayev Ranis Reisoğlu'na bir resim kile. Şulayık Medeniyet Ministri Urunbasarı. Rahim ediniz, yubilerimizi kutlar için söz sizde. Hayırlı kez, hürmetli Zifа апай. Hayırlı kez, hürmetli Zifа апайдың doğru dostları. Мына сынапта biz Medeniyet Ministrliği менен сын көңілден құтлайбыз. Көркем юбилейгіз менен. Çünkü мына бұл сара саққын алдарақ та болға тейшін. Әмәләки мына әйті өттігіз бетінде 2 октябрь күні былтырғы ел Башқұртстан Республикасы халық исімін алдығыз бетінде мына бүгін биші тәуел 1 ел мына ошы Motor isimde yürüyüyoruz. Öyle münasip tamaşasını sapat ederler. Hepimizin Zifapay havluk, selametlik, asıl kuldan kutlaybız. Bütün Başkırıstan Respublikası Medeniyet Ministerliği isiminden, Ministrimiz Emine İvniyevna isiminden, sizge ruhsat ettiğiniz Başkırıstan Respublikası'nın Medeniyet Ministerliği'nin bizden en zor nagrada, почет грамотамен bölüklene Nagayeva Zifа Vali kızı Башқұртстан Республикасы музыка саңғаты өсішіне тұз үліші индірген өсін. Министр Шафикова қолтамға қойды. Аулық, саламаттық, жынғалда. Рахмат. Рахмат Зуритов, рахмат. Авыргазым күтәреп алган, халык исеменнән күтәреп алган шушы мактаулы исемгә лайыклы, тантаналы һәм дулкынландырыш көннәрдә әлбәттә Мәдәният Министрлыгы Әминә Ивниева һәм аның кул астындагы җитәкчелек һәммәгез дә егетләр һәм әлеге дә әйтеп үтәсем килә, сез хөрмәтле туганнар, өлеше чәчәк итеп үзегезгә кире кайтарасым килә. Рәхмәт зур итеп. Әлі Зифа, мұның білән генә тамам түгел, әлі құтлаушылар арасында, мына сіз инде үзегезнең беренче әйткән җөмләгездә Татарстан, Башкортстан дуслыгы дип телгә алдыгыз. Чыннан да яраталар сезне Татарстанда да, Башкортстанда да, гомумән төрки дөньяда да сезнең җырларыгызны тыңламаган, белмәгән, ишетмәгән, яратмаган тамашачы милләттәш юктыр. Шуңа күрә дә мин бик рәхәтләнеп сәхнәбез түренә Татарстанның Башкортстандагы даими вәкиле Якубов Юсуф Жиганшевичне һәм бөтен дөнья татар конгрессының Башкортстандагы вәкиле Дәүләтшин Альфред Амировичне чакырам. Рәхим итегез, кунаклар, сүз юбилейыбызны котлар өчен сезгә. Татарстан, Башкортстан дуслык гомерлек булсын. Hayırlı kеш, Зифа ханым, hayırlı kеш, кадерле дуслар. Без дә бүләк белән килдек монда. Рөхсәт итегез бүләкне тапшырырга, Зифа ханым. Татар милли мәдәниятен һәм сәнгатен үстерүгә зур өлеш керткәне өчен Нагаева Зифа Вали кызына Татарстан Республикасы премьер-министр урынбасары Васил Габделгаяс улы Шайхразиев исеменнән рәхмәт хаты тапшырабыз. Зифа ханым, сезне якын күрәбез, яратабыз.
Uzak yıllar bizning xalqimizni, Башкорт халкын, Татарстан халкын шатландырып, әйбәт күңелләрдә җырларга, матур җырлар язарга, шуны сезгә телибез. Исәнлек, саулык, гаиләдә бәхет, узан еллар яшәгез. Безне шатландырып. Зур рәхмәт. Зур рәхмәт. Ой, шәкер. Рәхмәт. Bismillahirrahmanirrahim. Hürmetli Zifa Hanım, sizni ihlas yürekten bütün Dünya Tatar Kongresi isiminden hem Ufa şehri Kirov rayonu İhlas Mahallesi isiminden tebrikliyiz. Şimdi siz özünüzün matur işleriniz bilen, gamelleriniz bilen, icatınız bilen halkımızın altın tarih sahifelerini kirdiniz. Allah Teala sizge tanışlık, eminlik, rahmetlerin nasip eylesin. Hem de elbette tağın da icadi turmuşunuzda Allah Teala matur gameller, hem de şundan da siz tuğan gaziz, tuğan jirimiz Başkırtistan'ın şın Tatar kızı. Rahmet sizge. Hem de bütün Dünya Tatar Kongresi isiminden bu yıl hizmet etilgen iki ensiklopediya. Onun birisi Tatar Dünyası, şimdi ikincisi Tatar Mikrofları. Ой, афарин. Рәхмәт, егетләр. Рәхмәт, рәхмәт. Рәхмәт зур итеп. Рәхмәт. Егетләргә ни әйтер идем? Сезне озатып. Юсуф Зияншич, Альфред Амирович, безнең күп милләтле Башкортстаныбызда фәкать иң зур бөеклегебез Татар башкорт, башкорт татар дуслыгын гына саклау түгел, күп милләтнең арасында дуслыкны ныгыту һәм саклау, һәм яклау дип таныр идем мин. Бу шул нәүбәттән эшләргә дә, яшәргә дә, җырларга да халык үзе безгә дәрт биреп торсын. Шулай бит, дуслар. Amin. Sahnemiz türüne, şulay üyelerimizi kutlar için Башкортстан телерадио компаниясының генераль директоры урынбасары Үлмәсбаева Танзила Абдулла кызын һәм шулай ук Башкортстан тамашачыларын чит регионнарда яшәүче милләттәшләребезне сөендереп торучы Юлдаш каналында эшләүче коллегаларыбызны сәхнәбез түренә чакырабыз. Рәхим итегез. Туган радиом. Мине хаклы ялга кадәрле зата барган туган радиом һәм безнең радиобызның әнисе Танзила Абдулла кызы. Хәерле кис, хөрмәтле Ямагат, хәерле кис, хөрмәтле Зифа ханым. Зифа Нагаеваның удырып, у булган урында әлбиттә үтү урынында кебек. Ул үзе берәү, шулай булып калһын. Һиңә юлдаштар исеменнән ихлас сәламнарымны җиткерәм. Котлауларыбызды шулай ук. Инде нисәмә елдар эфирда, инде нисәмә елдар сәхнәлә һаманда Зифа булып калаһың. Һаманда ихлас, дәртле, позитив булып калаһың. Күҙләргә тимәһен. Һиңә карап хокланабыз. Һинең менән горурланабыз. Артабанда бәхетле, уңышлы, емешле гомер һәм әлбиттә ныклы һаулык теләйбез. Байрам менән һине, байрам менән хөрмәтле Ямагат. Җавап үзеннән Танзила Абдулланы ике генә секундка гына калыгыз әле. Мин үземне хаклы ялга шәшләп киткән. Әйдә, Света мондара кил. Алкышлап торыгыз әле хатлар бүлеге. Халыкның иң яраткан тәңгәле безнең Светабыз. Бөтен шул коллегалар исеменнән бердәм булып килгән котлауга. Танзила Абдулланы әйтәсем килгәне шул, мин үземне бит хезмәт елларым белән генә бар һәм бай дип санамыйм. Мин үземне юлдашның ветераны буларак бик бәхетле дип саныйм. Һәркем хезмәт иткән елларында хаклы ялларга чыккач, минем кебек бәхетле булсыннар иде. Минем кебек абруйлы ветеран булсыннар иде. Әйтергә кирәк бит, бик күп тәңгәлләрдә кеше эштән китү белән, эше тамам, ишек ябылып,
ничектер эзләр дә сакланмый калганнар бар. Минем радиомның иң уң ягы барлык яклап булдырган эшләреннән дә тыш ул ветераннарына ихтирам. Шуларның бер мисалы мин һәр даим игътибар үзәгеннән калганым юк. Җырларым әйләнеп тора радион дулкыннарында. Мең рәхмәт. Үзегездә хаклы ялларга чыккач, без калган яшьләр, сезнең кул астында эшләгән яшьләр, үскән яшьләр, радиобызны булдырган яшьләр, сезнең үрнәктә Тәнзил Абдуллина үзегезне дә лаеклы ветеран итеп, күп еллар хөрмәт итеп яшәтсеннәр иде. Амин. Амин. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Һәм менә шушы ветераннарның концертын миңа гел алып барырга насыйп булсын иде. Сатып куям. Тәнзил Абдуллина зур итеп рәхмәт, ярыймы? Рәхмәт сезгә. Шунда куйгыз. Менә яхшы кунак шулай булырга тиеш. Алып килгән бүләген куярга белә ул. Алкышлар Рәхмәт юбилярыбызга. Юлдаш! Юлдаш радиосы мәңге тынмасын! Гөрләп торсын һәр өйдә, һәр тәңгәлдә, дуслар. Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле тамашачылар, бүген кич буена сәхнәбез түрендә Зифа Нагаеваның җырлары яңгырар. Ә инде бүген синең моңлы, ягымлы, матур, йөрәкләргә сарымай булырлай җырларыңны тыңларга килгән тамашачылар рәхәтләндер. Җырла, бүген сәхнә сезнеке. Юк әле. Сәхнә синеке дә минеке генә түгел, тагын бер матур тукталыш буласы бар. Чөнки дә Зифа Нагаева әле күптән түгел генә яңа 19-нчы елдан гына ачылып киткән Сәлам телеканалы, халык сөюен аз гына гамәл эчендә яулап, мәхәббәтен яулап алган канал. Безне бик күп еллар кул астында тынмый эшләргә, сәләтеңне куллана белергә, халкыңа хезмәт өчен нинди сүз сайларга, микрофонны яратырга, чөнки ул якта халык барын біліп яшәргә үндәгән Давлетбаев Рамис Ризапович хаклы ялда булуыма карамастан менә былай иттереп кенә алды да Азат Галнуриштан сорап та тормыйча сәламгә итеп куйды да хәзер менә шулай иттереп мин яңа баштан Зифа Нагаевада кунакта тапшырулар алып киттем. Юк дип әйтеп булмый, мине эшкә өйрәткән, мине эшкә алган хаклы ялга шәбергә Тәнзил Абдуллалар белән озата килгән җитәкчем Сәлам телеканалы исеменнән баш редакторы Сәлам телеканалының Айгөл Ахмадиева. Айгөл Уилдановнаға сүз бирәбез. Алкышлар, дуслар. Уфанет 156, Ростелеком 760. Калганнарын бергә эзлибез, тимәсен, тимәләп, бергә яшәтик сәламны. Хәерле кис, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле йыр моң һөюсе дуслар. Ысынлап та безнең җитәкчеләребез белә шул тасма телле, зирәк хүзле, матур алып баручыларны эшкә кушырга. Шулай итеп, шәмбе, шаршамбы һәр атта безнең тамашачылар Зифа Вәли кызының матур тапшыруын, Зифа Нагаевала кунакта дигән тапшыруын эфирга сыгарып тора. Ул үзенең тамашасын тапты, чөнки без социаль селтәрләрдә һезнең сәхифәләрегезне күреп торабыз. Заманса әйткәндә лайктарыгызны күреп торабыз. Шуның өчен һезгә Зифа апай артабанда уңыштар, илһам кавруйларыгыз Хүнмәһен, хүрелмәһен, Сәлам телеканалы белән бергә булырга язһын. Һәм һезнең менә әйткән сүзләрегез минең шул тиклем күңелемдә уелып калган хатын кеше дөньяга бәхет таратыр өчен туа дип әйткән сүзләрегез бар. Ысынлап та һез безгә йыр-моң аша бәхетегезне биреп торасыз. Һезгә зур рәхмәт. Һезнең өчен Сәлам телеканалы сәламдәрен ебәреп, ошо матур гөлләмәләр аша кабул итегез. Афаридай рәхмәт, рәхмәт. Рәхмәт. Яңа башлангыч, бергәләп матур итеп карыйк дуслар. Сәлам телеканалында Зифа Нагаевада кунакта дип аталган тапшыруда һәр даим очрашулар көтә. Сезнең белән бергә ямьләрбез, бергә матурларыбыз зәңгәр экраннарны. Һәм әле безнең дә ул тапшыруда булырга туры киләсе бардыр, иманым камил. Инде күзгә күз карашып та инде мин сине арт ягың, ал ягың теге пәрдә артып, пәрдә алды тормышыңны ваклап сөйләгәннән соң байтак кына вакыт үткән иде. Ниһаять менә хәзер тулыштык. Димәк, Сәлам телеканалында чираттагы тапшыруларыбызның берсендә әрсез Җавит Шакиров булачак. Әлбәттә. Зөлфия белән. Бергәләп, Аллага шөкер, сиңа күрә дә менә әле генә сәламнәр, шундый матур сүзләр әйттеләр. Чыннан да сине күпме генә аралашсак та біліп бетерә торган кеше түгел. Әйтәләр бит, шигъри юллар белән менә шагыйрьнең нәкъ шушы шигъри юллары Устай Кәримнең нәкъ сезгә багышлангандыр. 3 мөгъҗизә мине әсир итте. Җир, янә күк, янә хатын кеше. 3 сер мине уйга шомга салды.
Жир, яна күк, яна хатын кеше. Жирнең сире бетә. Күк сайга. Төбе күренер менә ачылыр да. Хатын кешегенә ачылмас сер. Тылсым булып калыр ахырында. Бу шигырь юллар сезгә, нәкъ сезгә багышланган. Инде әйткәнебезчә, көттөрмик, кыстатмыйк, инде җырларыбызны дәвам итик. Рәхмәт, Җавит. Сәхнәбез түрендә бүгенге кичәнең җәмәгать сәбәпчесе, алып баручысы, алып кайтучысы, бик күп җырлар авторы сез яраткан Зифа Нагаева. Алып баручысы мин, алып кайтучысы Җавит Шакиров. Кызлар әзрәк алда, егетләр артта булганда гына шәп була. Хөрмәтле тамашачылар, әле генә сәхнәләргә күтәрелеп, мине бүләкләгән, мине дәрәҗәле, матур исемнәргә лаек итәр өчен жан атып торган егетләребезгә, радио, телевидение компанияларына рәхмәт йөзеннән бер шатнатып алкышлар дәррәү яңгыратыйк әле. Егетләр, сызгырып та җибәрегез. Рәхмәт, дуслар. Инде бер шулуларымның шеге юк. Менә минем телефоннарга без елап кайтып киттек. Мин нишлим соң, елап кайтып китеп артыгыздан чыга алмыйм бит, мин әйтәм, ләкиннәрдә бит әле ярар, ишек ачылды, ярар әле ПЦРлардан соң, ярар әле справкалар белән әле килгән кешене кертү булды. Мотлак булмый да калган булыр иде, бик бер шылдым. Бу концерт куеп акча җыю концерты түгел. Бу матди якны кайгырта торган түгел. Бу соңлабрак калган ковид аркасында юбилейда миңа Башкортстан үземнең республикам биргән исем өчен сәхнәдән рәхмәт әйтү ниятеннән генә оештырылган концерт. Мине дөрес аңлагыз. Җырлыйсы урынга елыйсы килгән көннәр күп, ләкин мин шулай да үземне туктатам да, синең күз яшең түгел, бүгенге көндә халкыңа синең җырларың кирәк. Арабыздан китүчеләр күп булды, яшерен батырын түгел, минем тирәдә дә кызганычка каршы. Ауруларыбыз күп якын тирәләрдә. Киләчәктә дә җырларым белән зарларыгызны юатып, сызланган җирләрегездә дулкын-дулкын матурлыклар исти алсам иде. Кичектереп алсам иде аз гына хәсрәтләрегезне һәм шатлыклы көннәргә җырларым белән әйди алсам иде дип рәхмәт әйтәсем килә сезгә һәм бүгенге матур көндә, укытучылар көнендә минем сырыйсым килә, шундый матур бәйрәмгә тәңгәл булды. Бармы укытучылар? Кычкырыбрак җавап бирегез әле. Дөньяда иң матур, иң бөек һөнәр ул укытучы. Минем әнием беренче укытучым булды. Аннан алган тормыш сабаклары һаман сайын мине затап ала. Бара. Хөрмәтле укытучылар, бүгенге көндә сезгә җиңел түгел. Ләкин сезнең кулда яшь буын шул кадәрлек катлаулы заманда укытучы булыр өчен нәкъ биредә утырган һәр йөрәк укытучы синең йөрәгеңә багам. Сәламәтлек һәм сәламәтлек теләп кенә. Яңгыраяшак җырымны укытучыларны үстергән әниләргә, минем беренче укытучым әниемә, һәм сезне үстергән, Зифа Нагаеваны данлап яшәткән, радио артында открыткалар язган әниләргә, нәнәйләргә, кызлар, сезгә, үземнең киленемә, кызыма, балаларыма багышлыйм. Әни бәхете булып, балаларың, оныкларың әни дип әйтер көннәребезне мөмкин кадәр озаграк, озайтыбрак яшәсәк иде, дуслар. Зәңгәр күлмәкле әнкәй. Зәңгәр күлмәк текте әнкәй, бер иштән икебезгә бер булыр ди сүзебездә, бер булыр серебездә. Зәңгәр күлмәкләрдә икән, кайда идең сулардан, еракман, әнкәй еракман, бүгенге көн шуларда очрамас икән әнкәй, су буйларына төшсәң, әнкәйем зәңгәр
sularda uçuramaz iken erkek sulu boylarına düşsen erkeğim zengin kulaklı kunellerimi de isen Zengər gülməklər giyəsi Beşdən kızım bilən Giyik balam bu ömürlər Ənkeyli bulmay gülən Zengər gülməklər deyikən Oydaydı sulardan Yırakman Yırakman bugün gün şularda uçuramaz iken erkek sulu boylarına düşsen erkeğim zengin kulaklı kunellerimi de isen erkeğim zengin kulaklar kunellerimi de isen erkeğim zengin kulaklar kunellerimde isen kunellerimde isen Ой, рахмет. Ой, рахмет, рахмет. Hazır olum, hazır. Joyt. Eyde, indi anandarak barıq indi. Tutsun indi kerzinin. Bu bitmeye bir kaderli kişi. Әлі фотоға түсірсе Alkışlap бар. durğuz әлі менің зор олым. Әлі олым идел. Мынаннан гына булганда, мынаннан гына шешке ташый башлаганнар иде. Hazır менә шундый дәү егет булды. Шу кадәрле дулкынланам бер шул заманда. Бүттүнүгүзнүң бәбиләренә һәм үземнең оныкларыма, балама бәхет телим. Язмышларына ниндидер яхшы якка үзгәрешләр булсын. Заман җилләре кагылмасын шуларга. Сезгә, минем бәбиләремә генә түгел, һәммәгезнең балаларына дип алкышлыйк әле. Рәхмәт улым, рәхмәт сиңа. Рәхмәт. Яратам шуларны, и улымны. Рәхмәт сиңа, спасибо, мой дорогой. Рәхмәт, рәхмәт балакаем, рәхмәт. Ақыллы болығыз, тәртиплі болығыз. Утыргычка басып үбешергә менә хәзер ничек үстеләр. Рәхмәт, рәхмәт. Кадерле туганнар, кадерле дуслар, инде дә бу җырны мин инде махсус керттем. Чираттагы җырымны. Чөнки дә балаларыгызга күп яздым, башкалар менә әле зәңгәр күлмәкле әнкәйне миннән дә матуррак итеп кем башкара? Лилия Биктимирова башкара. Клипларын инде матур, ләкин Лилиягә бүген әйттем инде, әнине искә алыйм. Ул минем беренче укытучым. Лилия иде, синдә җырлар күп, мин бүген синең бу җырны мин җырлыйм әле дип. Шуңа күрә бик кадерле миңа бу җырдагы булган хисләр. Ә инде без чираттагысын Айдар Галимов башкараны бик каты итеп. Минең кызым инде теле ачылганнан бирле, азрак кына быргаланып тора башлаганнан бирле бу җыр белән үсеп килә. Улларыма яздым, малайларга бик күп язылды. Әлбәттә аңладыгыз. Бүген инде 5 еллык сайын балалар үзгәрә. Белеки 2 яшендә чыккан иде, анда ничә яшькә биргән аңламагандыр. Махсус керттем шушы җырның хуҗасын, менә шушы өлештә нәнәйгә чынында юбилее белән котлап, үзен җырым янына чыгарып, алкышлап торыгыз әле, София! Оныклар бәхете телим. Şıttın yıldızı Safiye, Safiye Al sivitleri alması Safiye, Safiye Kıygaç koşları orası Safiye, Safiye Safiye Parama kızı kustiye Al kulmegi nurtarda
alkış yarata. Onun alkışları bulsun balda okta balda kızımın bəxtləri. Bulsun balda okta balda kızımın bəxtləri. Boylarga jetersin Safiya, Safiya. Appak gülmekler giyersin Safiya, Safiya. Mahtur kız diye Safiya, Safiya. Yigitler de yanar giyer Safiya, Safiya. Safiya, parama kızı kustiye. Al gülmeğin ortalıkta kızlar alkış yarata. Onun alkışları bulsun balda okta balda kızımın bəxtləri. Bulsun balda okta balda kızımın bəxtləri. Safiya, Safiya. Safiya. Safiya, Safiya. Safiya, parama kızı kustiye. Al gülmeğin ortalıkta kızlar alkış yarata. Onun alkışları bulsun balda okta balda kızımın bəxtləri. Bulsun balda okta balda kızımın bəxtləri. Şadlık deli, bəxt deli kızım sina Safiya. Mahtur kız diye kızım sina Safiya. Safiya, Safiya. Safiya. Safiya, Safiya. Башкортстанның халық артисткасы, Татарстанның атказанган саңғат ышылкысы Зифа Нагаева һәм Сафия. Ой, Урал Маратович. Зур рахмат, Урал Маратович. Ижади уңыш, бірге. Алкышлар Зифа Нагаева. Оныклар үзе зур бәхет инде ул. Ходаем Аллакайым барыгызга да күрергә насип булсын. Зифа китмитер, монда күчтәнәшләр бик күп. Аха. Амон килгән, Амон. Менә кем кертми торган икән халыкта, име? Ходаем, хәерле кич. Синең гривена ашап симереп беттек бит инде бөтен артистлар. Әйе, кайткач укырга үзең белеп торасың. Маскаңны нык тартып ки. Мен үзем өчен куркмыйм, синең өчен куркам, мен ашай күзең генә күреп торсын. Бәрәкәт, маскасын кигән йөзе күренми. Зур рәхмәт. Минекәй, мәңге яша. Концертлар да булып торсын, халык та килеп торсын. Син үзеңнең барлыгыңны, үзең генә туйып торсын түгел, без туйып торга язсын. Рәхмәт, Рәхмәт, бик зур рәхмәт күчтәнәшләрегез өчен. Исән сау булыгыз, сәламәт булыгыз, Хөрмәтле тамашачылар. Ширләмәгез. Җавит, бирегәрәк кил әле. Ай, үземнең Нижегородкалар күршеләр, Рәзидә, рәхмәт зур итеп. Рәхмәт, бергә яшик. Хөрмәтле туганнар, мин инде Җавиткә сәхнәне калдырар алдыннан менә бу урында гына бер икесе әйтеп китәм дә, аннары инде ял итәргә китә дип уйламагыз, безнең анда эшләребез күп, ләкин дә шын-шынында сәхнәне сиңа калдырам. Ләкин бирегәрәк кил әле, Җавит. Метр ярым. Уфа, метр ярымны баяу бешеп туйдык бит инде хәзер, шуннан соң яңадан метр ярымны. Яраргалай булгач килә. Менә аптырашсыңа, менә шулай буталып беттек инде бу кабит аркасында. Башта үбешәбез, аннан метр ярымга китешәбез, аннан тагы бергә булабыз. Кайтабыз да бер-беребезгә аннан, Алла сакласын, шулай бит. Инде дә Башкортстан белән Татарстан арасында шул кадәрлек җылылык, минем өчен иҗат ялкыны ул җырларымның йөреп торганы. Соңгы аралыкта дип әйтергә кирәк. Соңгы елларда барлыгымны, булмышымны, үземне, сәнгатемне яратып кына калу түгел, күтәрер нәүбәттә күтәрер нияттә, йөрәге белән, күңеле белән шул кадәрле минем белән булган дустым Татарстан кунагы һәм аның тормыш иптәше, гаиләләре белән бергә яшибез. Бер генә җыр белән әйтсәм дә кем икәнен аңларсыз да, алкышлап каршы алырсыз. Була алыштыргысыз шәхесләр. Үзе генә була торганнар.
халық көңілінде қала тұрғаннар, өзі исән шақта қадірін біле тұрғаннар. Яшілігімде аның концертларына бір артық билет қалса барыр едім деп, ұзақ тұрды атым шапмадыларда, зәңгәр ішләпәні әйләндіріп, менә шулай атып жібергенлерде ойламағанмын еллар өткәш. Минем жырларым біздің көңілләрні бірге тұташтырыр деп. Яша, Зөһрәкәйім, вақытларының қадірін білірге үйреттің бір вақыт қына жырың білән. Мен енді өзіме жырат алам, қиюлық алам, жәуит алдында қалғанларын иғлан етер. Біргелеп, менің достым Зөһрәні Татарстанның халық артисті Зөһрә Шәрифуллина һәм аның тормыш иптәше Азат Халимов, Татарстанның ат казанган артисты. Шақырабыз көчле алкышларга, күп дуслар. Зөһрә Шәрифуллина, Азат Халимов. Бәйрәм белән кадерле дуслар. Күп сәлам Казаннан. Сәлам Уфа. Мырзая шәшәк ата бір вақыт қына, қышлар үтіп язлар қайта бір вақыт қына. Күкірәп шәшәк атқан шоқлар бір вақыт қына. Яшьлік вақыт, матур вақыт бір вақыт қына. Ярсу ташқын кебек шоқлар бір вақыт қына. Bir vakıtına Dağlar üstürgen şoklar bir vakıtına Konaklar yanarkan şoklar bir vakıtına Kükreklerden kuşlar şok bir vakıtına Zor durmuşlar kışkan şoklar bir vakıtına Alma kibik matur şoklar bir vakit kına, bir vakit kına. Süyür şoklar, süyülür şoklar bir vakit kına. İmen kibik toza şoklar bir vakıtına Timirlerini üzer şoklar bir vakıtına Yana yıklar yer şoklar bir vakıtına Kişilerge kirek şoklar bir vakıtına Bir vakıtına Bizning bulay görüşüler bir vakıtına Konaklarga yürüşüler bir vakıtına Ömür öte bugün yaşayık bir vakıtına Matur yaşayık bilip yaşayık bir vakıtına Yazmışlarga yazgan vakit bir vakıtına Bir vakıtına Ömür öte bugün yaşayık bir vakıtına Matur yaşayık bilip yaşayık bir vakıtına Yazmışlarga yazgan vakit bir vakıtına Bir vakıtına Bir vakıtına Bir vakıtına Зур рәхмәт. Хәерле кич, кадерле туганнар. Хәерле кич, кадерле Уфа. Сагынып килдек бүген. Яратып килдек.
Зифаны яратып килдек. Сезне яратып килдек. Һәм инде әлбәттә мин Зифаны үземнең яныма чакырасым килә. Син Зифа еракмы? Ярар, Зифа үзе булмаса дагын әйтәсе сүзләремне әйтим әле, кадерле дуслар, кадерле туганнар. Чыннан дагын бөтен Татарстан халкы исеменнән, артистлар исеменнән, әле менә яңа гына бер 10 минут элек кенә Зөһрә Сахабиева шалтыратты. Халык алдында минем исемнән Зифага сәлам әйтәле, котлале. Һәм сезгә күп сәламнарын җибәрде. Шын күңелдән тәбриклисе килә Зифаны. Менә Зифа, алайса мин югалттым бит сине. Синнән башка миңа бик читем бит, беләсеңме? Чыннан да, хөрмәтле дуслар, менә 42 ел эшләү дәвремдә, тормышымда, юлымда, иҗатымда шушындый зур шәхесләр белән очрашырга насыйп булды. Шушындый талантлы композитор белән, шушындый кешелекле, улы җанлы ханым белән безне тормыш дуслаштырды. Бүгенге көндә мин әйтер идем, ул минем иң якын, иң кадерле сердәшем дә, ахиретем дә, дустым да, туганым да, әнием шикелле ул миңа. Шул хәтле яхшы киңәшләрен бирә. Искиткеч, Зифа, мин сине бик яратам. Рәхмәт зур итеп. Шын йөрәктән менә бөтен халык алдында әйтәсем килә. Шушындый булганың өчен. Рәхмәт Аллаһ Тәгаләгә, рәхмәт әниеңә. Синең шикелле кызны безгә бүләк иткән өчен. Шулай бит, кадерле дуслар. Ай, Фарин, рәхмәт. Рәхмәт Зөһрә. Бар әйткән сүзләреңнең җавабы, шул ук сүзләрне йөрәгем аша, күңелем аша, бар үзеңә җырларым ярдәмендә кайтарып бирү генә. Бәхет бит, бәхет дуслар. Рәхмәт дустым, рәхмәт Азат. Минем җырлыйсым килә. Бу тормыштан туймыйча, яшәп туймадык әле дип җырлыйсы килә, кадерле дуслар. Киттек, Зифа Нагаева музыкасы һәм сүзләре. Тормыш иптәшләрен сайлап ялгышмаганбыз, шуңа да без дауларда адашмаганбыз. Алтын туйда күлмәкләр киярбез әле, картайдык, матур яшәдек диярбез әле. Яратып, яратылып да туймадык әле, сөю чәчәк аккан тажын кыймады әле. Сөю чәчәк аккан тажын кыймады әле. Бергә үтәсе гомерне җитәкләп кенә, яшәрбез кадерләп кенә, хөрмәтләп кенә. Алтын туйда күлмәкләр киярбез әле, картайдык, матур яшәдек диярбез әле. Яратып, яратылып да туймадык әле, сөю чәчәк аккан тажын кыймады әле. Сөю чәчәк аккан тажын кыймады әле. Басып dururuz әле, бәхетлеләрдән бәхетле булырбыз әле. Алтын туйда күлмәкләр киярбез әле, картайдык, матур яшәдек диярбез әле. Яратып, яратылып да туймадык әле, сөю чәчәк аккан тажын кыймады әле. Сөю чәчәк аккан тажын кыймады әле. Алтын туйда күлмәкләр киярбез әле, картайдык,
matur yaşadık diğer bizeli. Yaratılıp da duymadı eli. Suyun şeşek aktan doydun kıymadı eli. Altın tuyda kulmekler giyer bizeli. Partaydık matur yaşadık diğer bizeli. Yaratılıp da duymadı eli. Suyun şeşek aktan doydun kıymadı eli. Suyun şeşek aktan doydun kıymadı eli. Kıymadı eli. Татарстанның халық артисткасы Зөһрә Шәрифуллина һәм аның алыштыргысыз мәңге картаймас һаманда егетләрчә төз Азат Халилов. Зур рәхмәт. Үзеңә рәхмәт Зөһрәкәем. Дуслыкның кадерен белә торган бүгенге көндә оныклар дип шатланып, куанып яши торган гаиләләрнең берсе Зөһрә Шәрифуллина һәм Азат Халилов. Hürmetli dostlar, şundan da okutuşlar günü diye ettiler. Şun көңелдән okutuşlarını kutlap gitem. Selamet bulunuz, isen sağ bulunuz. Sizge Xudayım Allah kayım, isenlik, sağlık, selametlik, en mühimi sabırlık bilsin. Peki, davetisi onuğun jiteklep, uran boylap gitip barayken bit. Karşısına okutuşusu kileyken, davetisi, oğlum koş, sen bit bugün mektepke varmadın. Okutuşun kile. Babay sen koş. Men seni kişiye öldü diye aytdım. Şuna göre dostlar, şatlanıp, kuanıp yaşaygalı, isen sağ bulayık, selamet bulayık, mına mınday zamanda, mına şunday tamaşa zallarında, ışıraşı uzuzur vakit, zamanның neydi ekanini görüp turasız. Şulay beyt, zamanlar özgerdi, telefonlar tüymesiz, işik tutkasız, münasebetler hissiz, kalbasa itsiz. İş tülevsiz, artık pensiyası zamanda şulay zal tuturup, Zifa Nagayev'ini hürmetlep gelgen için zor rahmet sizge. Әлі бейдәлі Татарстан қонақлары жамағат Зөһрә Азат қана түгіл алар сәхнә артында бик хисап. Шуңа күрә дә мин бик рәхәтләнеп тагында Зифа Нагайеваның җырларын үз репертуарларына алып, халыкны, тамашачыларны сөендергән, аларны популяр ясаган тагында бер матур гаиләне сәхнәбез түренә чакырасым килә. Рәхим итеп каршы алыгыз. Зифа Нагайеваның якын дусларыннан берсе, Татарстанның халык артисты Зөфәр Билалов. Zifa hanım, sizin көңелдән кутlayım, юбилейim белән. Киләле тагын бер кочаклыйм. Кичә кочаклаштык инде көне буе. Жылысын дуймаса, açılmayı Birimiz yürek, birine var verişinlere dünyaların nişetine pavarı bulamazsın. Kanatların sınmasın, ömürler zaya olmasın. Gençler var paralarına ömür yurasın. Kanatlarım sınmasın, ömürler zaya uzmasın. Gençler var paralarıma, ömür yurasın.
ötüp dursun iyigiz varlığın. Birimiz için birimiz gire, birge varız yine. Dünyaları işitmene bağır bulamazsın. Var kanatların sırmasın, ömürle kaya uzmasın. Gökdelenleri var paralarına, ömür yurasın. Gökdelenleri var paralarına, ömür yurasın. Ömür yurasın. Ömür yurasın. Hayırlı kеш Уфа, hürmetli tamaşaçılar. Şimdi аптырап қойғансыздар bu жырны ғұмыр бойы Зейнеп білән жырлады, шықты да басты өзігіне жырлай deyip. Шулай болды енді мен өзің міне келе алдым. Зейнеп мәшәқәтлерек уақыт болды, шуңа күрә Зифа ханымны шын көңілдән өзім құтларға келдім. Зейнеп тамында басып тұра деп ойларсың, ярым хис етегіз, міне шушында ол. Барға исән сау, Аллаға шүкір. Бұл да, сіз де шуңа күрә бүгін Зифа апаның ғұмыр бәйремі. Оның турында көп матур сөздер әйтілді, әйтілешек. Шыннан да бұл кішкене генә болса түшкене диләр бит, уңган булган. Инде татар башкорт халкы өчен, татар башкорт җыр сәнгате өчен ул инде зур, тирән, матур ис калдырган шәхес. Монда нинди генә сүзләр әйтсәң дә аз булыр кебек. Шуннан да зур өлеш көткән, матур өлеш көткән ул тарихта алтын хәрефләр белән язылырга тиешле сүзләр дип әйтәсем килә. Шын күңелдән котлыйбыз гаилә исеменнән, үзебезнең гаиләбез исеменнән, Зейнәп исеменнән, шәхсән үземнең исемнән дә. Бирүк инде дөньяларда тынычлык булып, киләчәктә дә исән сау булып, Зифа ханым тагын да иҗат чишмәң саекмыйча татар башкорт халкын, безнең киләчәк буыннарны сөендереп, тагын да матур-матур җырлар синнән. Шын күңелдән котлыйм, хөрмәт итәм, яратам. Дуслар, мине онытып бетермәдегезме әле? Мен шул Зейнәпнең ире инде шул ук. Зөфәр Билалов. Зейнәп белән җырлаган тагын бер дуэтыбыз бар иде. Шуны әзрәк караштырып булса да җырлармын сезнең өчен, рәхим итеп. Тыңлагыз, гомерләр заяга узмады. Рәхмәт. Kalmadı, sıngan kanatlar mı yalgap ömür aldadı. Ey günlerinin güzleri doya ötmeli, şillerge kuva ötmeli, vakit gitmeli. Ey günler ötesi var, güzler ötesi, birge yazmışlardan bakit ötesi. Yürek yalar, şimdi kalar ve bezle karttan gümeli kuvalar. Ey gümlerini güzel, zaya ütmeli, şillerge kuva ütmeli, vakit gitmeli. Ey gümler ütesi var, birge ütesi, birge yazmışlardan bakıp güzel.
Kudaydan sağ selamet kılları sıradı. Bir de durmuş yüreğinde birini kalmadı. Yüreğinde bu dünyanın bilmi durgadı. Ey ömrünün gaya bitmedi. Dillerge kuvvet bitmedi, vakit gitmedi. Ey ömründe var birge bitmedi. Birge yazmışlardan bakıp bitmedi. Ey ömrünün gaya bitmedi. Dillerge kuvvet bitmedi, vakit gitmedi. Ey ömründe var birge bitmedi. Birge yazmışlardan bakıp bitmedi. Ey ömrünün gaya bitmedi. Dillerge kuvvet bitmedi, vakit gitmedi. Ey ömründe var birge bitmedi. Birge yazmışlardan bakıp bitmedi. Tataristan'ın halk artisti Züfer Bilalov hem Zeynep Ferhattinova. Nihan canıyım. Ube! Ceviz Zakirov, Farhattinov. Züfer Bilalov. Şul arada sağınıp da ülgürgen. Rahmet Viktor. Şunanda, hürmetli dostlar, biz indi ailelerimiz bilen sanatda bir-birimizden başka şulay yok. Gastrolga çıgı, bunday konsertlarda çıgış yapsa özünüz göz aldına ketiresizdir. Ağır emme lekin tırışabız. Şuna göre biz bakıtlı koya barsak da bizden bilen hatun jüri. Şulay deyip etken bulayık indi. Hürmetli dostlar, hürmetli tamaşaçılar, tağın... Tavuşun küşlü nuyemsiz. Kildi şol. Kildi. Allah'a şükür. Bana alkışlaylar. Yaratkanları var hanım. Tağında bir Tataristan konağın sahne biz türüne çakıram. Zifa apasının jırları şul kadar yaratıp repertuarında tuplap, matur etip tamaşaçılarımızga жеткіре тұрған, hem енді шын көңілден, шын yürekten başkara тұрған yigitlerimizin birisi, Vagapov Festivali'nin Grand Prix iyesi, yaş talantlı yigitlerimizden birisi, Mişer yigiti, Ulyan Mişeri, Raniz Gabbasov, alkışlar karşılayın. Hayırlı kişi sen olsun Sufa. Şen Google'den size bu canlı başlarım. Kimdir yuvalı tamelgeye, kimdir ayılar. Rahat tügel bir kimge de banat bayırılar. Ağrılardan davalar var, yalnızlıktan yok. Kendizler nişikte ütetinde şanda o. Ağrılardan davalar var, yalnızlıktan yok. Kendizler nişikte ütetinde şanda o. Karşıdır bu lavaş şişilerge, karşıdır bulmuş yazmışka. Rencitmegiz yalğızlarla, söz eytmegiz yalğızlarga. Uyulap da yalğızda, uyulap da yalğızda. Şellevlerge muhtaç tügel yalğızlar. Yalğız haline kirendim yalğızma. Üflerim bitiyerek yerim
Tırmışta yalnız bula parlap kanatı bağımda Küpelerinin bidi yüreklerin tırmışta yalnız bula parlap kanatı bağımda Arşıdır bula aşıcılarga Arşıdır bulmuy yazmışka Rencitmegiz yalnızlar Söz eytmegiz yalnızlarga Uyulap da yalnızda Uyulap da yalnızda İnge salır başlar sınar minderde Ay nurları şağla yeşil küzlerde Yalnızlarga yalnız yanar uşansın Fanilikten her gün beketli bulsun Yalnızlarga yalnız yanar uşansın Fanilikten her gün beketli bulsun Barışıdır bula aşıcılarga Barışıdır bulmuy yazmışda Rencitmegiz yalnızlar Söz eytmegiz yalnızlarga Uylap da yalnızda Uylap da yalnızda Бик зур рахмәт барыгызга да, бик зур рахмәт. Инде бик зур рахмәт әйтәсем килә. Чыннан да Зифа апа, килегез әле Зифа апа. Чыннан да Зифа апага алкышлар дуслар. Беренчедән бик зур рахмәт әйтәсем килә шундый моңлы, матур җырлар өчен. Мин бик рәхәтләнеп сезнең җырларыгызны башкарам. Шул җырлар яшәсен, мәңгедә дип әйтәсе килә дуслар. Алкышлар! Hürmetli dostlar, bik hizmetleşlik etemiz zor ülüş kırttı icatыма Vahapov festivali. Şahsen Fattahı Farifat Ahmetişka, minnan koynar selamlar, xalq isiminden koynar selamlar. Çünkilerde en birinci bulakni ol mena işledi. Vahapov festivali işledi. Mart ayında samolyot bilen min laureat bulup qayttım. Söz eytmegiz yalgızlarga jiri için, xalq tavuş bergenge. Raniz Gappasi boshqaruunda yangragan için. Mine o'zi bugün. Rahmet. Чыннан да бик зур рахмәт әйтәсем килә. Безнең Рәшит Вага фестиваль җырчылары бик сезне хөрмәт итә, ярата. Шуңа күрә Рифат абыйдан да сезгә зур сәламнәр. Котлыйбыз сезне чын күңелдән исәнлек, саулык, тазалык, байлык. Алга! Бик рәхмәт. Хәзер инде үземнең шараптагы җырны бүләк итәсем килә. Картаябыз инде. Димәгез дигән җыр. Картаябыз инде димәгез. Ömür ötedip giymegin Balalarını kütlerişim Kanıflarını üstürüşüm Yaşağız yaratılın suyum Partayırga vakit yıl diye Arutavusuz işlegensiz Al yal bilmişe yaşagensiz Yaşlı gütkenin sizmegensiz Ömür ütkenin kürmegensiz
anıklarını üstürüşüp yaşayız yarattık sıyıp varsayırga vakit yok diye yaşayız yarattık sıyıp varsayırga vakit yok diye siz bulganга dünyalar matur matur siz bulganga emri taqatur yaşagizsani biz yaşlarlar yaşlarlar görüp hürmet deyip yaratu varsaya biz indi demegiz demegiz ömür deyip kiymegiz balalar kütlerişim anıklarını üstürüşüm yaşagiz yarattık sıyıp varsayırga vakit yok diye yaşagiz yarattık sıyıp varsayırga vakit yok diye baba şen köngülden sizni jubiley bilen kutlayın medalini Arutavısız işlegensiz Al yal bilmişe yaşagensiz Yaşlı gütkenin sizmegensiz Ömür ütkenin kürmegensiz Hey! Haritaya biz indi demegiz demegiz Ömür üte deyip kiymegiz Balalarını kütkerişim anıklarını üstürüşüm yaşagiz yarattık sıyıp varsayırga vakit yok diye varsaya biz indi demegiz demegiz ömür üte deyip kiymegiz balalarını kütkerişim anıklarını üstürüşüm yaşagiz yarattık sıyıp varsayırga vakit yok diye yaşagiz yarattık sıyıp varsayırga vakit yok diye Zifapa alkışlar dostlar Raniz Gapazov, jırlarımni xoliq şan etip, şın мәгънәсендә сезнең йөрәкләргә үтеп керерлек итеп ничә еллар дәвамында җырлап киләсең. Яшь дусларымның берсе, картаерсың, пожалуй, булар артына ияреп йөреп. Әйме, дуслар? Алкышлар. Гапасов. Бик рәхмәт. Шен күңелдән кутлыйбыз сезне. Шен күңелдән Зифапа. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Алкышлап узатабыз, алкышлап. Ранис Габбасов, Зифа Нагаева, Шавит Шакиров. Рәхмәт. Зифа, бағырым, мына қазір шушы сәхнәгә бұл шәхесті шығарырға өзім генә жүрәт етмеймін. Шуңа күрә минем янымда болуым вас, мин бик шатмын. Шуңа күрә бергәләп матур итеп шақырыйк әле. Шынында бик кішілекле, уңған, булған, талантлы егетләребезнең берсе әле татар булуы белән дә бик горурланып, һәм инде бүген сезне котларга килгән кешеләребезнең, шәхесләребезнең берсе шақырыйк. Бигрәк матур сөйлисең, шуның өчен менә сиңа бер сачак. Рәхмәт. Бу яккарак чыксаң, мин дә сөйлим хәзер. Афарин, кадерле дуслар, кадерле туганнар. Безнең һәрберебезнең үзебезнең татар иленә дә, башкорт иленә дә кертә торган өлешебез ул җыр белән генә түгел. Мәгънә белән, тәрбия белән, кешелеккә кирәкле булуың белән, ата-анадан бирелгән яхшы сыйфатларың белән, мәктәптән килгән матур алган белемең белән, һәр яклы килгән булуың белән бәхетлебез. Шулай дип әйтәсем килә мин. Туган телебез, моңыбыз сагында булган, татар-башкорт дуслыгына туш өлеш керткән, чын-чынында да жан атып, безнең җырларыбызны зур пластинка, алтын пластинка дәрәҗәсендә 24 сәгать әйләндереп утырган Туган тел каналының генераль директоры Азат Галинурыч турында сүз бара. Инде дә сез кул чаба башлагычы әйтәсем килә. Беренчедән, мин бик бәхетле, аның белән танышып, аралашып, туган телдә минем җырларым һәр даим яңгырап торган гына түгел. Без аның белән байтак җырларны бергә уртак иҗат иттек. Ул көйләрен, мин сүзләрен язып. Сез безнең республикабызда, тирә-як мөселман илләрендә, регион
күрше якларда танылу таптыгыз шушы зәңгәр экраннар туган тел ярдәмендә безнең ераклардан яшәгән татар башкорт халкына җырларыбыз аша үзегез дә белмисез сез ничек якынайттыгыз. Айырмасын халыктан һәм туган тел каналыннан сездә. Мин бик бәхетлемен күзгә күз карашып тапшулары эшендә. Әле халык саграк калдылар, сәламгә киткән микән, әллә саттымы туган телне? Юк, шушында әйтеп китәм, юк. Туган тел минем йөрәктә, күңелдә, без бергә иҗат итәбез. Бүген дә шушы концертның тулайым өлешен туган тел дулкыннарында күрәчәксез. Рәхмәт сезгә булганыгыз өчен, безнең белән бергә, минем иҗатым өчен, сезнең җырларыгыз өчен. Азат Бахитов! Зифа Нагаева сүзләре Азат Бахитов кие үзенә сүз бирә. Зифа, bu çiçekler sizge. Күтәреп ала алмаслык бүген сәчәккә күмәсез. Sizne үземнең исемнән һәм телеканал Туган тел исеменнән тәбрикләйм. Siz әлегедәй шибәр, әлегедәй матур, әлегедәй якты йөзле булып калыгыз. Иҗади чишмәләрегез күпереп торсын. Алдагы ике җырым безнең иҗади җимешебез, сүзләре сезнеке, музыкасы минеке, җырыбыз безнеке. Ай афарин, рәхмәт. Кабул итеп алыгыз, каршы алыгыз. Сынаулы җырларыбыз сезнең өчен, дуслар. Мең рәхмәт. Азат Гайнурыш, мең рәхмәт. Син кайда? Кетіп яшим, син қайда, синсіз бармы ешім, син қайда, жанда сенің исім, йөрәктә йөрткән кешем. Кайлардадыр мин яраткан, кешем ялгыз минем кебек, кайлардадыр мин сагынган, ярым яши мине көтеп, еллар үтә, гомер үтә, ул бер якта, мин бер якта, җаннар аерым, төннәр аерым, икебез дә чит бер якта. Син кайда, сине көтеп яшим, син кайда, синсез бармы ешем, син кайда, жанда синең исем, йөрәктә йөрткән кешем. Каршы килер юлларыңа, белсәм каршы барыр идем, әллә күпме күзләр, йөзләр арасыннан таныр идем. Кулларыңны иңнәреңә салыр идем, назларыңда эреп бетеп, кочагыңда калыр идем. Син кайда, сине көтеп яшим, син кайда, синсез бармы ешем, син кайда, жанда синең исем, йөрәктә йөрткән кешем. Мин юраттым инде сине, табылмаслык итеп җирдә, минсез ярты гына булып, яшәрсең бит җаным синдә. Яшәрбезме, янарбызмы, ялкын булып сагышларда, ике ярты, ике ярда, риза булып язмышларга. Көтеп яшим, син кайда, синсез бармы ешем, син кайда, жанда синең исем, йөрәктә йөрткән кешем, йөрәктә йөрткән кешем. Алдағы жырым «Йөрәк һаман яшьлек» дигән атта.
yaşları indi. Izlerimne күмген буран тулып, яшьлек кышларымны минем сагынуларым, чәчләремә ява карлар булар. Бу гомер шул сулар кебек, бу гомерләр җилләр кебек. Яшьлегебез артта, ләкин күңел һаман, йөрәк һаман яшьлек дигән атта. Yazlarda şuluq matur yazlar, yazgı tağna şuluq alsu tağlar. Yürek bilen haman, yaşlığı bizde biz, yarlar gına başkalarda yarlar. Bu ömür şu sular kebek, bu ömürler jiller kebek. Yaşlığı biz altta, lakin ko'ngil hamon, yurek hamon yoshlik degan otda. Atlab kelem kuzlarimni erta, g'umir o'tam jaylarimni jaylab. Sog'ishlarda menim o'yda yoshligimni urab yurib qo'ydim jiyavlab. Bu g'umir shu sular kebek, bu g'umirlar jillar kebek. Yoshligimiz ortda, lakin ko'ngil hamon, yurak hamon yoshlik degan otda. Şul sular kebek, bu g'umirlar jillar kebek. Yoshligimiz ortda, lakin ko'ngil hamon, yurak hamon yoshlik degan otda. Bu g'umir shul sular kebek, bu g'umirlar jillar kebek. Yoshligimiz ortda, lakin ko'ngil hamon, yürek hamon yoshlik degan otda. Yürek hamon yoshlik degan otda. Зифа Нагаеваның жырларын, аның сүзләренә жырларны, язылган шигырьләрне көйгә салып матур итеп тамашачыларга җиткерүче һәм шулай ук Туган тел каналының генераль директоры Азат Вахитов. Зур итеп рәхмәт, хөрмәтле дуслар, алкышларыгыз өчен, чәчәкләрегез өчен. Инде Зифа Нагаеваның тагын да бер якын дустын сәхнәбез түренә чакырасым килә. Шулай ук аның да хезмәте, язмышы, шулай ук театр белән, телевидение белән бәйле һәм бик күп концертларны бергә алып барганыбыз бар. Шуңа күрә дә бик шатланып сәхнәбез түренә чакырам. Әле шатлыкларның шунысын да әйтеп китәргә кирәк, чөнки Зифа Нагаеваның жырларын эстрада артистлары гына түгел, әле театр артистлары да репертуарларына алып жырларга яраталар. Чөнки алар һәр вакыттагыча тамашачылар күңелендә урын табачагына аларның шикләре юк. Шундый талантлы Нур театрының әйдәп баручы артисткаларыннан берсе, якташым Айгөл Габдуллина. Шакмагыш кызы.
Айгүл Габдуллина. Зур рәхмәт, дуслар, зур рәхмәт, хөрмәт иткән Зифа апага. Без инде аның белән яшь айырмабыз булса да, чынлап та чын әхирәтләр кебек без бергә эшлибез һәм без хатын-кызлар аңардан үрнәк алабыз. Менә шуның өчен дә Зифа апага, Зифа Нагаевага зур рәхмәт итәсебез килә. Үрнәк булган өчен, безгә хатын-кыз үрнәге булган өчен. Рәхмәт. Зур рәхмәт. Айгүл, үзеңә матур җырың өчен. Эстрадамызның яшь талантлы яшьләрен сәхнәбез түренә чакырам. Алкышлап каршы алыйк әле. Зифа апаларының җырлары белән халык мөхәббәтен яулаган яшь талантлы парлар. Ләйлә, Рөстәм Галиевлар. Assalamu alaikum. Bayram bilan do'stlar. Zifo opaning bayrami u bizning bayram, sizning bayram. Yaşıyorlar özüne dine bulmağanı iş itip Yaşık parlap tepkeni yürek kağışlarını işitip Yaşık parlap tepkeni yürek kağışlarını işitip Bulgana sular bulgana bir tınarga bulgana Yaratkanlar bir gelene yaratkanlar sızlana Tınlamak için sizlerin elleniler uylama Mina seni var sima mini var bu zürde kıdı dünyada Keyifler düşer Yotlar adaştırıp qarar seni yotlarga qarama Yot күзләре qarашылары kirmesinler oraga Yot күзләре qarашылары kirmesinler oraga Bulgana sular bulgana bir tınarga bulgana Yaratkanlar bir gelene yaratkanlar sızlana Tınlamak için sizlerin elleniler uylama Mina seni var sima mini var bu zürde kıdı dünyada Hazır birlikte İkilenülerin bilen keyfimni düşürme Bugün yaratılıp yeşik bulganlarga ukinime Bugün yaratılıp yeşik bulganlarga ukinime Bulgana sular bulgana bir tınarga bulgana Yaratkanlar bir gelene yaratkanlar sızlana Tınlamak için sizlerin elleniler uylama Mina seni var sima mini var bu zürde kıdı dünyada Hazır ediniz birlikte Жылы аққарлар болып яу үшітtirme салқынада Салқыны яңғырларыны бұл сені жанымы тулы ялқынада Салқыны яңғырларымы бұл сені жанымы тулы ялқынада Бұлғана сулар бұлғана бір тынарға бұлғана Яратқандар бір gelene yaratқандар сызлана Тыңламақ үшін sizlerin elleniler uylama Mina seni var sima mini var bu zürde kıdı dünyada Mina seni var sima mini var bu zürde kıdı dünyada Mina seni var sima mini var bu zürde kıdı dünyada Bizi bekle dünyada
Зур рахмет. Бик зур рахмат сезгә. Зур рахмет, чын күңелдән менә шушы матур бәйрәмгә җыелыштык. Чыннан, дуслар, вакыт аз, һәм инде әйтәсе килә. Безнең инде Зифа апабызны чын күңелдән шушы матур гомер бәйрәме белән, чыннан да бүгенге көндә лаеклы матур исемгә лаек булды әлбәттә. Именно теге әйтәләр бит. Заслужила народная артистка Республика Башкортстан Зифа Валиевна Нагаева. Сезнең җылы алкышлар. Һәм дуслар, тәбриклибез үзебезнең исеменнән дә. Менә карап утырас, бу Галиевлар, матур кыланалар, кулга кул тотынышып кына йөриләр, бер-берсенә елмаешып кына торалар. Вот бигрәк бәхетле кыланалар дип уйлап утырасызмы? Менә өйдә ничегрәк яшиләр икән дип тә уйлыйсыздар. Ну, Зифа Валиевна бит инде безнең разноплановый, разносторонний, ул бит инде теге гел мәхәббәт темасыннан түгел, ул бик уникаль композитор. Аның инде кулыннан килмәгән эш юк, аны инде санап та торгыз. Но инде ул темаларга килгәндә, җырны язганда ул төрле темага яза. Менә хәзер безнең инде икенче ягында актарып чыгарды, икенче ягына да күз салабыз. Үз йортыбызда ничегрәк яшибез икән, бер кемнән дә аермыйбыз, нәкъ сезнеңчә яшибез. Сөю тормыш тоткасы. Давай, Лейла, давай, вакыт юк. Хоп! Нормально инде, ну әйдә инде. Кунак китеп барабыз, киендергән балабыз. Я һаман җыенмадыңмы, тагын сынга калабыз. Түземсезсең бигрәк, матур булырга кирәк. Чәчнең беткәне бөдрәсе, бизәнем бик күрәсең. Куерды сүз боткасы, үкәште кыскасы. Яратам бар нәрсәгә аңлашу, килештерү ustaсы. Сөю тормыш тоткасы, мәхәббәт барында, үтә була барында. Куркытмый икебезне дә яңгырлары карда. Кайда йөрдең бу кадәр, сәгатькә карамәгәр. Аңлатып торма җитте, түземлекләрем бетте. Терелеп синең янда, мин утырсам диванда. Бер кем китереп бирми, эш барамысың йөрми. Куерды сүз боткасы, үкәште кыскасы. Яратам бар нәрсәгә аңлашу, килештерү ustaсы. Сөю тормыш тоткасы, мәхәббәт барында, үтә була барында. Куркытмый икебезне дә яңгырлары карда. Мин әйтәм көт бүлдермә, тукта кеше көлдермә. Юк, мин әйтәм тыңла дим, дөрестлек миндә дә дим. Мин ирлегемне итәм, Мин игътибар көтәм, чыгып булмый очына, ике күңел очына. Куерды сүз боткасы, үкәште кыскасы. Яратам бар нәрсәгә аңлашу, килештерү ustaсы. Сөю тормыш тоткасы, мәхәббәт барында, үтә була барында. Куркытмый икебезне дә яңгырлары карда. Яратам бар нәрсәгә аңлашу, килештерү ustaсы. Сөю тормыш тоткасы, мәхәббәт барында, үтә була барында. Куркытмый икебезне дә яңгырлары карда. Куркытмый икебезне дә яңгырлары карда. Куркытмый икебезне дә яңгырлары карда. Лейла Галиева. Рөстәм Галиев. Һәм легендар Зифа Валиевна. Зифа апа, сине чын күңелдән матур гомер бәйрәме белән тәбриклибез. Син
Безнең татар башкорт эстрадасының патша бикәсе җыр язу буенча сез килешәсезме? Афарин. Чәчәк бәйләмнәребезне кабул итеп алыгыз, Зифа апа. Һәм инде Алла бирсә, моның белән генә хушлашмыйк. Зифа апа, Алла бирсә, 70 яшендә көтеп калабыз чакыруыңны. Шушы залда, шушы тамашачылар белән. Сез килешәсезме? Юбилең мөбарәк булсын. Зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә, Зифа апа. Лейла Рөстәм Галиевлар, Зифа Нагаева, алкышлар. Кеше 70 яшькә әзерләнә башлаган. Аллага шөкер, җәмәгать хәзер сәхнәгә чыгачак. Җегет сәхнә артында сөйләп тора. Чыккач кем икәнен күрерсез. Җавитти, ул сезне дә бүген менә ишектән кергәндә теге тикшереп карагандардыр, пистолет терәп. Шулаймы? Темпераментурыгызны. Кибеткә кергәндә ул әйберне маңгайга терәтергә ярамый икән ди. Нишләп дигәни, менә bütün fikirni şualta, bütün хәтерне бетерә. Китәле мин әйтәм, чынлапмы? Әйе, менә хатын кибеткә чыгарып җибәргәне сөт белән колбаса алырга. Кибет ишек төбендә шулай берне маңгайга терәделәр. Вообще онытканмын бер әйбердә. Белмим, аракы белән колбаса алып чыкканмын дип. Килешәсезме юкмы? Хөрмәтле дуслар, бу әлбәттә шаяру бик хөрмәтле һәм талантлы егетләребезнең берсен сәхнәбез түренә чакырам. Чөнки Зифа апасының җырларын шул кадәр үзәккә үткәреп җырлап, тамашачыларның ихтирамын яулаган җырчы. Тавышы шундый матур, үзе мөлаем, үзе җәмәгать, андый җырчылар бик сирәк. Шундыйларның берсе Башкортстан егете, Башкортстанның ат казанган артисты Ришат Галиханов. Ялгызларны ялгыз кайыннарга тиңләмәсеннәр. Ялгызлар яртыгына дип үзәкне үсмәсеннәр. Ялгызлар яралы диләр, жәлләпсез не гомерне. Яши белмәгән каралардан сез бәхетлерәк түгелме? Ялгызлар яралы диләр, жәлләпсез не гомерне. Яши белмәгән каралардан сез бәхетлерәк түгелме? Парлыларны бәхетлеләр дисездер. Һәрберсенең ниләр уйлап яшәвен белмисездер. Ялгызлар яралы диләр, жәлләпсез не гомерне. Яши белмәгән парлардан сез бәхетлерәк түгелме? Ялгызлар яралы диләр, жәлләпсез не гомерне. Яши белмәгән парлардан сез бәхетлерәк түгелме? Арка терәп яшәгәннәр бар да аркалы түгел. Тормыш алалы икәнләр, тормыш алкалы түгел. Ялгызлар яралы диләр, жәлләпсез не гомерне. Яши белмәгән парлардан сез бәхетлерәк түгелме? Ялгызлар яралы диләр, жәлләпсез не гомерне. Яши белмәгән парлардан сез бәхетлерәк түгелме? Теләп алмаган җирдә ялгыз булуны, барда көтә бәхетләрдә парлап кына торуны. Ялгызлар яралы диләр, жәлләпсез не гомерне. Яши
Язалардан бәхетлерәк түгелеме, бәхетлерәк түгелеме, бәхетлерәк түгелеме. Башкортстанның атказанган артисты Ришат Галиханов. Яраталар. Хатын кызлар кул чаба күчлерәк. Зур итеп рәхмәт дуслар. Чыннан да заманалар турында әйтеп киттек. Әмма дә ләкин мин шуны әйтеп китәсем килә. Менә бүгенге көндә шушы күркәм матур бәйрәмнең спонсоры да бар. Бүгенге көндә инде спонсорлар табу алар җиңел түгел. Шуңа күрә һәр кемнең үз шөгыле, үз эше, үз мәшәкате, әмма дә ләкин акыллы, уңган, сәнгатьне ярата торган шәхесләр, кешеләр бар. Алар да булса Евроокна фирмасы. Алкышлап алыйк әле, Евроокна. Менә көннәр суыта башлады. Әгәр дә инде фатирларыгызны җылытасыгыз килсә, менә шушы оешмага мөрәҗәгать итегез. 5000-нән артык клиентка хезмәт күрсәткән, бүгенге көндә бер кемнең дә сарланганы юк, ширкәт белдергәне юк. Шуңа күрә дә киләләр, үлчиләр, алып китәләр, китереп куялар. Иң яхшы компанияларның берсе. Инде 13 елга якын базарда эшли, хезмәт итә. Шуңа күрә дә Евроокна мөрәҗәгать итегез, хөрмәтле дуслар. Бүген тәрәз дигәч инде мәҗәк сөйләмичә булдыра алмыйм. Бер хатында 8нче катта тәрәз кырына басканда тәрәздән карап тора икән. Ире нишләп басып торасың дигәч, менә карап торам әле, уйлап торам әле, сикерергә микән, тәрәзне ябып куярга микән. Ире сикер, артыңнан ябып калырмын дип әйтте ди. Ансалбәт Ташаяру, хөрмәтле дуслар, алкышлап каршы алыйк әле тагын да бер кунагыбызны. Башкортстанның халык артисткасы Лилия Ишемярова, алкышлар. Хәерле кич, хөрмәтле дуслар, тугандар. Бүген мин үземдә шул тиклем бәхетлемен дип ханаем, чөнки шундай минең шәп иҗатташ дусымның юбилеенда сыгыш яһаем. Без Зифа апа менән бик матур 2 йыр иҗат иттек бергә. Һәм инде киләсәктә лә матур йырдарыбызны һезгә бүләк итербез дип ышанам. Зифа апа, сык әле монда үзеңне котлайм әле, кил. Dur рәхмәт булганыңа. Һау бул, бар бул, бай бул. Мәңге моңың һүнмәһен, һүрелмәһен, ошо гөлләмәләр һинең өчен. Китәем. Рәхмәт Лилия кәйем, рәхмәт. Хөрмәтле туганнар, бик дулкынланып тәкъдим итәсез җырыбыз. Ул мин мотлак үтенечем белән бигрәк тә шушы җырны алып килде. Шул хәтле бер шул заманда яшәдек. Бик күпләр якыннарын югалттылар. Якыннарның иң газизе кем икәнен беләсез. Ул әни, әсәй, әнкәй. Бәлки кемнәрнең йөрәкләренә азрак, авыррак булыр, югалтулар булганнар, утыра торгандыр тамаша залында. Юата алмаслык зур кайгысы белән миңа Лилия шылтыратты. Шушы аянышлы, аяусыз заман шире белән әнием китеп барды дип. Biz аның белән бик зур дулкынлану кичереп җыр яздык. Бер кайда да чыра таба алмыйм, Зифа апа, җаныма тынычлык таба алмыйм. Языйк әле. Әнкәем бар чакларым, әнкәйнең нәсихәтләре, әнкәйнең фатихалары яңгырасын иде ул җырда дип. Менә инде без ул җырны бүген сезгә тәкъдим итәбез. Вакытыннан алда югалтулар булмасын. Иң кадерле, иң газиз кешеләрегезне бу җыр аша Лилия ярдәмендә күңелләрегездә тибрәтегез. Рәхмәт, Лилия. Һине өсөн балам, мин бит һаман янам, ерактарда һиннән булып та. Атай, әсәй китте, көеп туган яктан, эҙҙәреңде бер үк һыуытма. Атай, әсәй китте, көеп туган яктан, эҙҙәреңде бер үк һыуытма. Ҡайғың булһа һиҙмәҫ, шатлығыңды бүлмәҫ. Дуҫ түгел, дуҫың булып та. Һиңә кәңәш
Яхшы дусларыңды онытма. Һиңә кәңәш иткән, һине кеше иткән. Яхшы дусларыңды онытма. Кайсак якын туган, ерак туган кеүек, күрше генә бергә торып та. Һине туган иткән, кайтуыңда көткән, тугандарың барын онытма. Һине туган иткән, кайтуыңда көткән, тугандарың барын онытма. Һинең менән уйда, һинең менән юлда, һинле минем дөньям әлелә. Вәгъдә иман әсәй, нәсихәтләреңне йөрәгемә алдым мәңгегә. Һинең өгле һагынып янган йөрәгемде һавытмамын әсәй мәңгегә. Кайтам ялдарымда, ишек алдарында, көтмә инде әсәй, юк инде. Һагынырга калды гомерем буйларында, әсәй һине әсәемле. Башкортстанның халық артисткасы Лилия Ишемиярова. Талантлы кызларыбызның берсе. Зур итеп рәхмәт, Лилия. Моңландырдың, уйландырдың. Лилия Ишемиярова. Инде дәртләнеп, тагын да бер елмаеп алырга мөмкинчелек бар, чөнки сәхнәбез түрендә талантлы, креатив яшьләр алкышлап каршы алырга Зифа апалары котларга килгән сәнгати гаилә Фәрзәния һәм Илис Ибрагимовлар. Ассаламу алейкум. Хәерле кич, дуслар. Әйдә. Биебезме? Уфа ишетелми әйдә күңелле. Абон мөхәббәтсез кебек кайы вакыт, салкын җилләр исеп китә арадан. Тәүбә, тәүбә, мәхәббәтсез буламы? Үпкәм үткәч гашык булам яңадан. Син, син генә бит матурым, син, син генә бит якыным мин. Үлеп сине яратам, көне-төне мин бит сине саташам. Син күз салма син ятларга. Син ышанма гайбәтләргә. Ничек барабыз шулай дип яратып, яшик бер-беребез өчен җан атып. Син генә бит матурым, син берәүсең якыным мин. Үлеп сине яратам, көне-төне мин бит сине саташам.
Кичә кара барсын парлар тагында, бәхет була саф мөхәббәт барында. Син бит минем кышларымда, язымда, синең өчен гөлләр атты җанымда. Син генә дип матурым. Син берәүсең якыным, мин үлеп сине яратам, көне мин бит син дип саташам. Киттек күбергә. Син генә дип матурым, син берәүсең якыным, мин үлеп сине яратам, көне мин бит син дип саташам. Мин үлеп сине яратам, көне мин бит син дип саташам. Мәрзания, Денис Ибрагимовлар. Зур рәхмәт Уфа, Зифа апага отдельный зур рәхмәт. Без чәчкәсез, чөнки без үзебез чәчкәләр кебек. Шулаймы? Зифа апага озын гомер телибез. Тагын да күп итеп шундый матур җырлар язырга язсын сезгә. Амин, шулай булсын. Зур рәхмәт. Рәхмәт. Калган сүзләрегезне сәхнә артында әйтеп бетересез. Алкышлап озатыйк, хөрмәтле дуслар. Ибрагимовлар гаиләсе талантлы, матур, сәнгати гаилә һәм инде хөрмәтле дуслар, тагын да көчле алкышларга күмеп шушы яраткан артистыгызны чакырыйк әле. Алкышлар сездән, ә инде сәхнәгә чыгару миннән. Башкортстанның ат казанган артисты Марат Шайбаков. Җыйындың китәргә, яшьләрең күзеңдә, мин генә түгел бит, әрнисең үзеңдә. Әлегә аралар бер генә адым бит, син минем яшьлектән яраткан ярым бит. Араны үзәргә эзләмә юлларын, булса да башкалар, алар мин булмамын, мин булмасылар алар, минем күр яратмас, үзелгән аралар, яңыдан ялганмас. Шулай кирәк дисәң, бушлашып китәрбез, син мине, мин сине, бәхетсез итәрбез. Ят ярлар янында, сагынып саргайып, üzülüp ялганып, гомерләр үтәрбез. Араны үзәргә эзләмә юлларын, булса да башкалар, алар мин булмамын, мин булмасылар алар, минем күр яратмас, üzülgән аралар, яңыдан ялганмас. Yılama yılıysan, син шулай теләдең, мин биргән бәхетенең кадерен белмәдең. Дөньяда ярлар күп, сиңа да, миңа да, син булмас ул миңа, ул булмас мин сиңа. Араны үзәргә эзләмә юлларын, булса да башкалар, алар мин булмамын, мин булмасылар алар, минем күр яратмас, üzülгән аралар, яңыда ялганмас, üzülгән аралар, яңыдан ялганмас.
Марат Шайбаков. Зор рахмат Зифа апа. Шын көңілден құтлайым. Енді мына еш жақтан бізге жыр яза башлаған Жауит абай, енді біз пенсияға шыққанша жазса нормальный болар айма? Алла берса, меңе қарап сөйлегеш, мен мында қарап қойдым соңға көре. Марат. Ижады оңышлар Зифа апаға. Зор етіп рахмат. Мәңгі исен сау Нендей болсын. жырладың әлі сен? Ошықма үзерге ораны. Русшасы нерви промежуток. Почти дұрыс. Рахмат. Тоқтар Шықма, құрметті достар, алқышлайық әлі. Чөнки Маратның ертеге туған күні бізден бөлек шул болсын. Сен бұлай ғана құтыла алмайсың, қайт бар үстел әзірлей тұр. Все, болды Зәуіт абай. Чаптым. Марат Шайбаков. Құрметті достар, мына шондай кішілер бар, шондай артистлар бар. Нешік матур етіп шығарайым екен деп келіп үндәшсәң, Жауит, бір нәрсе де керек ме? Әйт. Біздің исімлеріні, фамилияларыны әйтсәгіз, қол шаба башлайлар, әммәдәлекіне әйтәсі келе достар. Шынан да тыйнақ, ақыллы, талантлы ғайлә, саңғати ғайлә, халық артистлары Лилия Бектимирова, Фәдис Ганиев. Kazılarsız, yar dolu kımsız, tınıp durmasın indi, tınıp durmasın indi. Yeşillikten kovulası, yazmışıma yazılası, yarım bulgansın indi. Yüzgen akbazlarının yolunu burmağız indi, yolun burmağız indi. Yarısız yaşam bir ekşidir, yalnız ömür bir kul gidik, varsız bulmağız indi. Yarısız yaşam bir ekşidir, yalnız ömür bir kul gidik, varsız bulmaz indi. Sular dağlarsız indiler, vazlar damlasız indi, vazlar damlasız indi. Yüreklerle damlalanıp
Зур рәхмәт. Хөрмәтле дуслар, күп сүз сөйләп торасы килмей, әле һәрбер җырларны кабаттан тыңлап утырам. Яңа җырларын Зифаның тыңлап утырам. Әле, оказывается, Зифаның әле непочатый край, иҗаты әле ачылып кына килгән шаклары. Шуның өчен аңа озын гомерләр телисе килә. Мин инде һәр вакытта да аны әйтәм, мин уйлап тапкан әйбер кстати дип әйтә ди. Безнең Башкортыбызның, Башкортстаныбызның Пахмутовасы озак яшәсен, озак куандырсын безне. Шулай бит. Амин. Иҗат шишмәсе саекмасын, яңадан яңа матур җырлар иҗат итеп торсын Зифа апа. Бәйрәмегез белән сезне. Без барыбыз да Зифа белән бергәләп тагын да балаларыбызга бәхетле гомерләр телик. Бергәләп җырлап утырабыз, ярыймы? Килештекме? Рәхәтләндереп дәррәү үзебезчә. Бала бавыр ите диләр, бала багыл саваплы, кеше ите бүстерүләр бигрәкләрдә җаваплы, кеше ите бүстерүләр бигрәкләрдә җаваплы. Сез безнең киләчәгебез, язмыш бүләкләрбез, килер көн өметләребез, артылып терәкләребез. Фәрештәләр канат җәйсен йөргән юлларыбызда, бәхетле гомерләр телик балакайларыбызга, бәхетле гомерләр телик балакайларыбызга. Күреп туялмыйбыз, сезне яратып туялмыйбыз. Жан жылыбызны бирәбез, билеп бетә алмыйбыз. Жан жылыбызны бирәбез, билеп бетә алмыйбыз. Сез безнең киләчәгебез, язмыш бүләкләрбез, килер көн өметләребез, артылып терәкләребез. Фәрештәләр канат җәйсен йөргән юлларыбызда, бәхетле гомерләр телик балакайларыбызга, бәхетле гомерләр телик балакайларыбызга. Бала кайгы хәсрәтеннән Алла кайын сакласын. Без теләүләр белән түгел, язмышлары якласын. Без теләүләр белән түгел, язмышлары якласын. Сез безнең киләчәгебез, язмыш бүләкләрбез, килер көн өметләребез, артылып терәкләребез. Фәрештәләр канат җәйсен йөргән юлларыбызда, бәхетле гомерләр телик балакайларыбызга, бәхетле гомерләр телик балакайларыбызга, бәхетле гомерләр телик балакайларыбызга. Халық артистлары Лилия Бектимирова, Хадис Ганиев, ирле хатынны Лилия, Хадис, Лилия, Хадис. Матур гаилә Шакировлардан кала. Зур рәхмәт, дусларым! Кабатланмас пар! Зур рәхмәт, Хадис! Рәхмәт! Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле тамашачылар, юбилей кичәсенең беренче бүлеге тәмам. Шуңа күрә ял итәргә чакырабыз, ял итеп алабыз.
Инде бер генә минут миңа вакыт бирерсең, бүлерсең дип уйлыймын. Ничек карап карармын, уйлап Бу карармын. арада, гомернең бу аралыгында Инстаграмда кайттык гаиләгә, якынайдык. Инстаграмда утырабыз күбрәк. Шулай бит, вакыйгалар, мәгълүматлар тулы дөньябыз Инстаграм битләрендә. Бердән бер көнне мин укый барам, шума барам, укый барам, шума барам, карыйм, Җәвиткә ис китмәле. Куйырды да куйырганнан куйра барасың, куйырганнан куйра барасың. Бара торгач Инстаграмда менә шундый китап язып, менә бу борчулы заманда һич кенә дә вакытын әрәм итмичә, һәрберебезнең әйткән комментариядагы сүзен, һәрберебезнең лайк артында нәрсә әйткән, һәрберебезнең бакчада эшләгәндә, нинди уйда, күршегә кергәндә, кайда җырлаганда, бигәндә бөтенесен шунда Инстаграмда шигъри юллар белән язып килеп мине хайран итте. Исем китте. Икенче төрле юнәлештә ачып, синең иҗатыңа гашык булган кеше буларак басып торам әле Җәвит. Тәнәфестә игълан итәм һәм тәкъдим итәбез өр-яңа табадан төшкән Җәвит Шакировның иҗат җимешен минем күңел дип атала. Игътибарсыз калдырмагыз, калдырмассыз дип ышанабыз. Шулай бит Җәвит. Зур рәхмәт, Зифа. Хөрмәтле дуслар, узакка сузмый вакытны, вакыт кыска, 15 минутка тәнәфес. Ял итегез батыр итеп.